أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Allahu subhanahu wa ta'alaga har başa hamd sanalarımız, maqtovlarımız bolsun. Aның сыйыклы пәйгамбәре Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең йөрәкләребездән чыккан салават шәрифләребез һәм сәламнәребез ирешсен. Аллаһу Тәгалә шу җомга көннәребезне мөбарәк кылсын. Кылган гыйбадәтләрне, тоткан уразаларыбызны Аллаһ та кабул айлап, белеп белми кылган, ачык яшерен кылган гынаһларыбызны кечерә күрсен. Мөхтәрәм кардәшләр, инде бүген иншаллаһ сөйләшеп китәсе сүзебез булыр. Заның турында бик еш сөйләшмибез, шулай да истә төшереп кирәк. Исраф турында. Исраф ягъни әрәм итү турында. Исраф дигәчтен инде без аны әрәм итү дип күз алдына китерәбез. Ягъни монда кайбер кешеләр, мәсәлән, татар телле кешеләр, аны аңламаска мөмкиннәр. Диндә булган кешеләр инде аңлыйлар, шулай бит бу гарәп сүзе үзе исраф. Ләкин шулай да татар телендә дә ул кулланыла. Мәсәлән, мал исраф дип әйтелә, шулай бит. Исраф димәк инде әрәм. Әлбәттә, сарыф итү дигән сүз бар, мәсәлән, шушы юлга сарыф итү, тоту дигән мәгънәне аңлата. Мәсәлән, бу юлга, мәсәлән, акчаны тотасың яки бу юлга сарыф итәсең. Гомерен, мәсәлән, әйтәләр, гомерен фәлән әйбергә сарыф иткән диләр. Ягъни гомерен фәлән әйбергә багышлаган, фәлән әйбергә тоткан димәк, шушы максатка багышлаган дигән. Менә шулай, мөхтәрәм кардәшләр, исраф һәм сарыф дигән сүз безнең инде татар телендә кулланыла. Исраф дигән сүз, мөхтәрәм кардәшләр, димәк, малны яки гомумән нәрсәнедер кирәкмәгән әйбергә куллану. Кирәкмәгән әйбергә куллану. Әмма инде менә нәрсәнең кирәк икәнен кеше үзе хәл итми. Чөнки кешенең үзенә әйтсәң, хәл итергә кирәкне шулай бит инде. Бу моңа бөтенләй бер кирәк кебек килеп чыга. Бөтенләй бер кирәк кебек, кибеткә килеп керәсең, бөтенләй бер кирәк шулай бит кешенең өендә бөтенләй бер кирәк кебек. Әмма инде еш кына безнең әйткәнебез бар. Менә чит илдә шундый санаулар алып барганнар, кешенең өендәге 70% әйбер аңа кирәк түгел икән. Димәк, исраф ягъни әрәм дигән сүз тик ята, кулланылмый. Аны ничек беләләр? Исрафмы юкмы икәнен елына бер тапкыр гына куллансаң, яки аннан да сирәгрәк инде шулай бит, бу әйбер сиңа кирәк түгел булып санала. Үзең өеңдә, мәсәлән, карап кара шулай бит. Анда кулланмый торган әйберләр күпме синең өеңдә? Я булмаса, үзең менә гел еш куллана торган берәр нәрсәне генә кара, гадәттә ул берничә әйбер генә була. Гел куллана торган. Калган әйберләр ул кулланылмый. Я булмаса, хәтта кием дә шулай. Бер җайлы киемне үзеңә табып алгач, син калганнарын кимисең дә. Мәсәлән, бер күлмәк сиңа җайлы икән, син аны җуасың да киясең, тегеләре эленеп тора. Бер караганда бит инде ул синең 5-6 күлмәк нәрсәгә? Монсын салдың, тегесен кидең, шулай бит мосы җуыла тора, тегесен киеп китәсең. Дәреслектә алай килеп чыкмый. Дәреслектә, мәсәлән, кич белән салып куясың күлмәгеңне юырга, иртә белән син инде кипкән, үтүкләнгәнне киеп китәсең. Хәзер бит инде кир чайкап күлләрдән да шулай бит интегәсе юк. Машинага салдың, җудың, иртә белән киеп китәсең. Шулай итеп үзеңгә җайлы әйберне син табасың да, менә шушы җайлы әйбер белән үзең йөрисең. Шулай бит. Менә шулай, мөхтәрәм кардәшләр, үзебезнең безгә генә әйберләргә күз салсак, күп кенә әйберләрнең кирәкмәгән икәнен без белеп алабыз шулай бит. Менә шуңа күрә дә бу әйбер, шушы исраф дигән нәрсә дөресме, юкмы шулай бит, кирәкме, юкмы, шулар турында иншалла бүген сөйләшеп китербез. Гомумән алганда, мөхтәрәм кардәшләр, иң беренче безнең исраф кыла торган әйберебез шулай бит ул гомеребез. Кешенең гомере ул инде иң әрәм китә торган әйбер. Әрәм китә балачак, әрәм китә яшьлек шулай бит, әрәм китә эшләгән вакытлар. Картайгач кына инде белеп аласың, менә шулай әрәм киткән икән. Әле генә менә монда телефонда шундый сорау килде. Кешенең гомер кизе дигән период кайчан башлана дип сорыйлар. Гомер кизе. Берәү әйтә, менә 60-тан соң башлана ди. 60-тан соң гомер кизе түгел инде ул, анда кыш җитә инде. Шулай бит. 60-тан соң ул гомер кизе түгел. Кемдер әйтә, менә ди гомер кизе ди, ул башлана ди. Әгәр дә син берәр файдалы эш эшләсәң, шул файдалы эшнең нәтиҗәсен күргәндә гомер кизе башлана ди. Җимешләрен шунда күрәсең ди. Мөхтәрәм кардәшләр, фәлсәфәгә кирип китсәк шулай бит. Киз нәрсә ул? Киз ул ел фасылы. Әгәр дә агачлар җимеш бирмәсә, киз җитәме? Җитә. Шулай бит. Җитә. Әгәр дә кырылык булса, уңыш җыя алмасаң, киз җитәме? Җитә. Шуңа күрә анда җимеш бирү шарт түгел. Шуңа күрә гомер кизе ул синең яшең белән бәйле, тормыш рәвешең белән бәйле түгел ул. Яшең белән бәйле ул синең. Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә шулай бит гомер кизен безгә 40 яшь ди.
40 яшькә җиткәч син көзгә керәсең. Ул көз озын була. 20 ел барырга мөмкин 60-ка кадәр, 30 ел барырга мөмкин 70-ка кадәр, 40 елда барырга мөмкин ул. Әмма ул көз бөтенесе. Чөнки 40-тан соң кешенең чәчләре чалара, кешенең йөзе үзгәрә, җыерчыклары чыга шулай бит. Хатын-кызлар да шулай бит, матур-матур булып йөриләр дә. 40 җиткәч шәлперәйләр шулай бит инде. Яры ирләр әле матур булып торалар. Хатын-кыз бик картая бит ул тиз генә шулай бит. Ирләрнең матурлыгы озаккарак җитә, хатын-кызныкына караганда. Алар бик тиз картаялар, шулай бит. Йөриләр дә матур гына. Әле бит кияүгә чыкканда да 30-дан соң гына кияүгә чыгалар. Һәм хатын-кызның шушы матур вакытын син бер 5-6 ел гына тотып каласың. Кешечә 15-тә кияүгә чыксалар 16-да, элекке кебек шулай бит. Аның 40-ка кадәр матур чагын күреп калырга мөмкин әле син, ир буларак. Ә монда син өйләнәсең дә 35-тә шул хатынга, сиңа 50 була инде ул вакытта. 5 ел тотып каласың, шул икегезә картаясыз шулай бит, кисәк кенә 5-6 ел эчендә. Менә шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, гомер көзе дигән сүз ул инде яшь белән бәйле. Ә менә син ул гомереңне ничек яшисең? Монда шулай бит аны кире кайтара алмыйсың. Күп очракта гомер әрәм китә, исраф китә. Ә исраф әрәм китә ул ничек? Мәсәлән, кайберәүләр әйтәләр, мәсәлән инде шул хатын-кызлар әйтә шулай бит, ире белән кычкырышканда, мин син бозауга үземнең иң матур елларымны әрәм иттем ди, шулай бит. Шулай дип әйтә инде. Хатын-кыз гадәттә гомергә бер тапкыр әйтергә тиеш инде һәрбер хатын. Сезнеке әйттеме, юкмы сезнең хатыннар? Шанам әйтергә тиеш инде ул аны. Әйтмәсә хатын-кыз булмый ул, шулай бит. Менә шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, ул шулай дип әйтә, мин сиңа багышлаган гомеремне әрәм ди, шулай бит. Исраф килеп чыга инде ул аның. Шуңа күрә дә гомерне багышларга кирәк әрәм булмасын өчен Аллаһ Тәгаләгә. Иргә түгел, ир хатынга түгел, шулай балаларга түгел, эшеңгә түгел, аны багышларга кирәк Аллаһ Тәгаләгә. Һәм иртәрәк аңлап, иртәрәк син моны башласаң, синең гомерең шуның кадәр файдалырак була. Әгәр дә инде син аны багышлыйсың икән дөньяга, хәтта шул хатынга, балаңа, ниңгә шулай бит, дәүләтеңгә мәндә хәтта аларның берсенең дә рәхмәте юк. Аларның берсенең дә рәхмәте юк. Алар сиңа берсе дә түли алмый, синең гомереңне кадерен алар берсе дә белми. Бары тик Аллаһ Тәгалә генә синең гомеренгә тиешле бәя бирә ала. Шуңа күрә дә без гомерне багышлыйбыз, мөхтәрәм кардәшләр, мөселманнар, иманлы кешеләр Аллаһ Тәгаләгә. Аллаһ димәк, ул гомер Аллаһ Тәгалә кушканча бара дигән сүз. Шул вакытта ул әрәм булмый, исраф булмый. Шул вакытта син картайгач үкенеп утырмыйсың. Ой, Мальдивага бара алмыйча калдым инде дип шулай бит. Ну бара алмаган. Ул әрәм тормыш түгел, ул пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям бара алмаган Мальдивага шулай бит. Борчыласы юк. Ул диңгез күрмәгән пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям гомерендә диңгез күрмәгән ул. Уйлап карагыз әле сез аны. Диңгез күрмәгән гомерендә. Аңа кирәкме ул? Шулай бит. Ул гомерен әрәм иткәнме? Юк, әрәм итмәгән шулай бит. Шуңа күрә дә аның өчен борчыласы юк. Фәлән машинаны йөри алмадым, фәлән әйберне күрә алмадым, фәлән ризыкны ашый алмадым дип, бу әрәм киткән гомер түгел. Әрәм киткән гомер ул мөхтәрәм кардәшләр, ахиратеңгә ул синең әгәр дә файдалы булмаса. Менә шушы гомер исраф. Иң беренче шуңа күрә дә гомеребезнең менә шушы файдасы турында уйларга тырышырга кирәк. Әлбәттә инде исраф дигәндә без иң беренче малны күз алдына китерәбез. Үзебезнең малыбызны. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, әгәр дә менә шушы кыямәт көндә кеше сорала торган әйберләрнең берсе шулай мал турында сорала. Малын каян алган, ничек эшләгән һәм кая тоткан. Каян алган гына түгел, кая тоткан да мөһим. Бүгенге көндә шулай бит чиновникларның, депутатларның малларын тикшерә башласалар, аларны тикшерәләр каян алган ул малны. Туры киләме? Зарплатасы һәм алган әйберләре шулай бит туры киләме, юкмы? Шул кирәк, шул мөһим. Әгәр туры килә икән, сүз юк шулай бит. Аллаһ Тәгалә каршында малны эшләү генә, хәләл эшләү генә түгел, хәләл тоту да мөһим икән. Әгәр син хәләл малыңны хәрам юлга тотсаң яки исраф итсәң, димәк, аның гынахы була. Бер караганда бит инде син булай да аны чикләп үзеңне хәрамнән хәләл юл белән эшләгәнсең. Инде ни телисең шуны эшлә бер караганда. Юк, Аллаһ гына түгел. Әлбәттә хәрам инде юк, әмма хәләл арасында да исраф булырга тиеш түгел икән. Мәсәлән, мөхтәрәм кардәшләр, малга килгәндә шулай бит, малның иң беренче исраф, мал ул хәрамгә киткән исраф.
Хәрәмгә китә икән, исраф 100% монда булды. Нинди генә хәрәм әйбергә тотсаң да, ул исраф. Ул исраф мал. Әрәм киткән мал. Ягъни әгәр дә кеше хәрәм әйбер алса, эшләсә, кулланса, шулай бит шушы малына, димәк исраф монда бәхәсләшсә күпме тотканасы мөһим түгел. Алар бөтенесе исраф, чөнки булар бу мал өчен савап кына түгел, гынах була. Бу гынах була торган әйберләр. Бик күп кешеләр шулай бит хәзер хәрәмгә тоталар үзләренең малларын. Монда инде хәрәм эчемлек турында әйткән дә юк. Менә бер таныш әйтә, тартуны ташладым ди. 15 мең акча калып бара янга ай сайын ди. Аны бит теге санамыйсың тартырга алганда, кибеткә керәсең дә анда 2 ипи, 1 кило печенье, май, 2 пачка сигарет, туда-сюда шулай дип аласың да, общий чекка язып чыгып китәсең. Әмма ди санап караган инде 15 мең китеп барган минем айына шушы тәмәкегә ди. 15 мең бит инде акча бит инде шулай бит. Хәзерге заманда пенсия бит инде ул. Ул пенсия, минималь пенсия шулай бит инде. Шуңа күрә дә әлбәттә исраф. Шул хәмерләргә тотсаң да шулай бит инде, һәм башка әйберләргә тотсаң да исраф бөтенесе дә. Ә менә инде без мөселманнар аның белән генә чикләнмибез. Мубах булган әйберләр, хәлал булган әйберләр безгә кирәк булмаганда без аны алсак, ул да исраф була. Ул да хәрәм була. Мәсәлән, ризык, алдында торган ризык. Менә безнең ризык турында, ашау турында дәресләр бара, шулай бит. Бүген дә була иншалла. Сәгать 7-дә гадәттәгечә. Кеше тамагы туйгач ашаса, хәрәм була. Димәк, исраф. Бу хәрәм, әрәм киткән дигән сүз. Ул ризыкның файдасы юк сиңа. Син үзеңә зыян гына китерәсең. Хәрәм, ул бит инде хәрәм зур сүз. Димәк, зур гынах дигән сүз. Әкше ул хәрәмне көн сайын эшләргә мөмкин. Тамагы туйгач ашый шулай бит. Ул бит мәсәлән инде зур тәлинкә белән хатыны салып бирә. Ярты тәлинкәдә тамагы туя. Ярар инде дип аша бетерә шулай бит. Хәрәмгә кирип китергә мөмкин, бик җиңел генә. Шуңа күрә дә менә бу очракта да әрәм киткән булырга мөмкин. Хәрәмгә, исрафка кирип китәсең. Ә инде хәлал әйберләрне мәсәлән кай вакытта артыгы белән кулланып китәсең. Әйтик, мәсәлән, тәһарәт алган вакытта. Тәһарәт алганда да шулай. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, тәһарәт алган вакытта ди, суны әрәм итмәгез ди. Сәгат радиллаһу анһу әйтә ул. Ул Сәгат радиллаһу анһу сорый. Ә ул ди, тәһарәт алганда да исраф буламыни ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям була ди. Елга буенда торсаң да ди, исраф була ди. Ягъни елга буенда торганда шуннан алып тәһарәт аласың бит инде. Анда бит су агып тора, битми ул су. Шуннан тәһарәт алганда да үзеңгә кирәген генә алырга кирәк ди. Уйлап карагыз әле, шулай бит. Тулып ята бит инде менә монда. Шунда да кирәген генә алырга кирәк. Бу мөхтәрәм кардәшләр бөтенләй бергә кала. Бу гыйбадәткә кагылганны тормышыбызга кагыла да кагыла. Кибеткә кирдең икән, кирәк әйбереңне ал. Ашарга утырдың икән, тамаң туйганчы гына аша. Күзең туйганчы түгел, күз туймый шулай. Һәрбер нәрсә дә шулай булырга тиеш. Кирәген генә ал. Хәтта хатын алсаң да кирәк булса ал. Күз туймаганга түгел шулай бит, күз туймый ул. Аты монда кайбер җегетләр киләләр дә, хәзрәт, менә икенче хатын алырга телим, менә бер хатын кыз таптым, аңа ярдәм итәргә кирәк, ул үзе генә яши, ул тегеләй, ул булай. Нимә әйтәм, иләнмичә генә ярдәм итеп буламы соң аңа? Буламы? Була? Шулай бит инде. Димәк, максат монда ярдәм итү түгел. Әйтәм, әйт инде, шады дигән, татыр җире бар дигән, беренче хатыннан туйдым дигән, шулай бит. Дөресен әйт инде. Картайды дигән беренче хатын, нервына ашый дигән. Менә монсына әйләнеп карыйсым килә. Дөресен генә әйт. Нәрсә син монда килеп, минем алдымда хәзер ярдәм итәсем килә, тегеләй итәсем килә. Менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям ярдәм итәргә кушкан, әллә нәрсә? Син нәрсә инде теге? Мине башны катырасың инде, шулай бит инде. Әйт дөресен генә, мин бит анда син, мин бит тәнкыйтьләмим сине. Молодец кына дип әйтәм мин сиңа, шулай бит. Дөресен генә әйт, ир кеше буларак. Ләкин әгәр дә син иләндең икән, нәфс белән, аның ахыры барыбер хәерле түгел. Нәфсең белән генә әйләнәсең икән. Шук бетте, миңа менә кирәк дип кенә шулай бит инде. Бөтен кешедә бар, миңа да кирәк дип. Әйләнәсең икән, ахыры хәерле бетми, мөхтәрәм кардәшләр. Күп кешеләр аннан соң инде интегәләр.
Рәхәт табасы урынга, бәхет табасы урынга бәхетсезлек табалар, авырлык табалар тормышларында. Шуңа күрә монда да аның үзенең әрәм-шәрәме, исрафы булырга мөмкин, мөхтәрәм кардәшләр. Һәрбер нәрсәдә, һәрбер хәләл әйбердә дә хәтта. Шуңа күрә дә бу тормышта, мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы без карап торып яшәргә кирәк. Шулай бит инде хәрәмгә китмәсен дип. Әмма мөхтәрәм кардәшләр, хәләл әйберне бөтенләй кулланмаска дигән сүз түгел. Әгәр дә синең акчаң бар икән, һәм ниндидер матур әйбер, сыйфатлы әйбер сиңа ошады икән, аны алырга мөмкин, ләкин чамасын бел. Ул әйберне син берне алып куярга мөмкин. Аның бит рәхәтен күрәсең, җитә ул сиңа. Ләкин 10-15не түгел шулай бит. Акчаң бар икән, җаең бар икән, яхшы машина ал. Ләкин җыйма син аны шулай бит. Анда синең машиналар тезелеп киткән, анда 20 машина тора син шулай бит. Кайсына утырырга белмисең, берсенең аккумулятор утырып беткән, берсенең гөпчәге бушап беткән, берсенең маягы утырайын анда шулай бит. Син йөрисең берсе белән гел ияләшкән, әйберләрең шунда ята шулай бит инде, чыгып китәсең шуның белән генә. Шуңа күрә исраф була. Әмма инде яхшы әйберне күзеңә ошады, акчаң бар икән мөмкин алырга. Пәйгамбәрбез Аллаһ Тәгалә әйтә Коръән-и Кәримдә: "Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я бани Адам, хузу зинатакум 'инда кулли масҗид, ва кулу вашрабу ва ла тусрифу, иннаху ла юхиббул мусрифин." И Адам баласы ди. Мәчеткә барганда матур киенегез ди. Үзегезнең матур әйберләрегезне киегез ди, мәчеткә барганда ди. Матур киемегезне, матур аяк киемен, шулай бит матур башлыкларны киегез. Анда Аллаһ Тәгалә тыймый безне ди. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ашагыз, эчегез" ди, әмма исраф кылмагыз ди. Исраф кылмагыз. Утырып тәмләшәргә була, ләкин тамаң туйганчы гына аша. Хәтта киңәш ителмәй әле туйганчы ашауды. Эчәргә була тәмле эчемлекләрне, әмма артыгын җибәрмә шулай бит. Исраф кылма. Шуңа күрә ла тусрифу, исраф кылмагыз ди. Иң мөһиме исраф кылмагыз. Һәм инде шушыннан күренгәнчә, безнең матур әйберләребез хезмәт итәргә тиеш изге юлга. Мәчеткә барганда киегез ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва Аллаһ Тәгалә әйтә. Мәчеткә барганда киегез ди. Демәк, мәчет юлына мәсәлән безнең күп кенә галимнәребез гыйбадәт өчен матур киемнәр кия торган булганнар. Хәтта беләсез шулай Кыссана Абу Ханифа рахимахуллаһ белән булган. Ул бик кыйбатлы кием ала. Күлмәк ала бик кыйбатлы. Моңа әйтәләр: "Исраф ди хәзрәт ди, булай аларга ярамый" диләр. Кешеләр киңәш итәләр. Бу бит исраф ди. Ул әйтә: "Бу ди Аллаһ Тәгалә алдында намаз укыр өчен ди, урамда йөрер өчен түгел" ди. Аллаһ Тәгалә миңа бирде байлык ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә минем өстемдә күрсен намаз укыганда ди. Урамда йөрер өчен түгел ул ди. Мактанып, тәкәбберлек өчен шулай бит. Кайбер кешеләр матурлык өчен, тәкәбберлек өчен, ягъни кеше алдында үзен зуррак күрсәтер өчен кулланалар бу әйберләрне. Димәк, максат анда түгел. Максат изге юлда, Аллаһ Тәгалә юлында эшләнергә, кулланырга тиеш бу матур яхшы әйберләр, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә инде менә бу әйберләрне иншаллаһ шулай ук безгә инде онытмаска кирәк. Малларыбызга, гомеребезгә һәм гомумән һәрбер әйбергә игътибарлы булырга кирәк, исраф булмасын өчен. Хәләл генә түгел шулай бит, исраф та була күрмәсен. Иншаллаһ рус телендә рәсиләп китербез. Аъуду биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о таком понятии, как исраф. Исраф – это значит, когда ты тратишь что-либо на ненужное тебе. Нужно оно тебе или не нужно, конечно же, ты определяешь по определенным параметрам. Первое, нужно тебе это или не нужно, ты должен ориентироваться по религии, то есть по шариату. По шариату есть пункты, например, необходимые для человека, для существования жизни человека. Не что это такое? Это еда. И еду ты должен брать в необходимом количестве, чтобы не умереть с голоду. Не для того, чтобы разжиреть, а чтобы не умереть с голоду. Также ты должен одеваться. Это тоже необходимость. Но ты должен одеваться в той мере, чтобы тебе было тепло, или наоборот, защитить себя от жары, и чтобы это закрывало твой гаурат. Твоя одежда может быть в одном экземпляре. Если ты следишь за модой, идешь уже за модой, ой, это уже не модно, это уже то, все, это уже не исламский принцип. А здесь уже уйдет исраф. Вы знаете, например, сейчас дома у людей есть целые комнаты для одежды и для обуви. У кого-то, да, для еды есть тоже свой дом. А для
определенных людей нет крыши над головой, дома нет. То есть у них дома нет, или комнаты, там, квартиры нет. А у определенных людей есть своя комната для одежды и для обуви. А бывает еще 2 комнаты для одежды отдельно, для обуви отдельно. Такое есть, потому что, по сезону там любое время, так скажем, да. Кто жил в деревне, конечно, он эти вещи для него это странно. Я сейчас уже немножко вырос, с детства немножко ушел, а в детстве у нас была одна обувь, галоши. То есть, когда жарко, галоши с носками носишь. Когда холодно, носишь шерстяными носками. Это не другая галоша, это та же галоша. Просто шерстяные носки одеваешь. Берешь галоши для шерстяных носков. Соответственно, когда одеваешь тонкие носки, эти галоши для тебя велики. И поэтому все дети в деревнях шлепали, то есть хлопали этими галошами. Бегать не могли. Потому что галоши большие. У всех были большие галоши. Кто в детстве рос, в деревне, они это помнят. Они это помнят, Альхамдулилля, что эти времена прошли, я очень радуюсь, если честно, потому что это тяжело же. В футбол играешь, там 2 мяча летят. Сначала мяч летит, за ним галоша летит. Потом скачешь за галошей. Альхамдулилля. Но переусердствовать тоже не надо. Чтобы на один сезон, у тебя было по несколько, это на выход или это на вход, это гости, это то, это сё и так далее, и так далее. Иначе уже это уйдет к исрафу. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, запретил нам исраф даже в поклонении. На татарском языке мы рассказали хадис. Саад радийаллаху анху однажды брал тахарат, и он очень много воды тратил. Лил на себя много воды. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, пришел и сказал: нельзя, это исраф. Саад радийаллаху анху сказал: разве, в тахарате может быть исраф? Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: даже если ты живешь около реки и берешь оттуда тахарат, все равно это будет исраф. Этот хадис, он очень-очень мудрый, дорогие друзья. Даже если у тебя много денег, значит, все эти деньги тратить нельзя. Это на себя. Это все твои деньги. Это все твои деньги. Иногда бывает так, что человек зарабатывает больше, чем он нуждается. Альхамдулилля, такие возможности есть сейчас. Раньше, например, люди особо не старались зарабатывать больше, чем нуждаются. Они вообще, когда работали, то есть они заработали на день, потом останавливались. И все, они не копили. Они не выходили, например, полдня поработали там, получили 5 фиников, например, а потом еще полдня поработаю, еще 5 фиников получу. Нет, они говорили: так, моя семья сегодня с голоду не умрет, пойду на намаз. Пошел делать благие дела. То есть принцип жизни был такой. Сейчас немножко другой. Сейчас люди заработали уже на месяц, например. Нет, надо, если поработаешь больше, значит больше будет. А дело в том, что когда человек копит деньги или зарабатывает, он думает, что сейчас, пока молод, надо много заработать, чтобы потом эти деньги тратить потихоньку. Эти деньги потихоньку не тратятся. Эти деньги тратятся сразу. Потому что когда ты начинал работать, например, ты копил на ладу гранту, но работа у тебя успешная получилась, и денег побольше. Ты купишь ладу гранту? Нет, ты уже купишь что-нибудь подороже. Джили Манджаро, например. Да? Я уже не говорю сейчас Мерседес, БМВ, все уже это осталось уже у нас, да? Или Зикр какой-нибудь, да? Сейчас времена пошли, да? Или Воях. Все, ты купил это, даже вы, наверное, думаете, что он несет? Это марки автомобилей, дорогие друзья. Да, это наша современность уже, все. Да. Или все. Значит, то, что ты заработал, кончились опять. Их не осталось. Если бы ты купил гранту, о которой ты мечтал, деньги бы остались. Но ты купил, значит, они кончились, значит, надо еще работать. Ты еще начинаешь работать, думаешь: у меня же больше получилось. Продам-ка я их, это китайщину, да? Привезу-ка по параллельному импорту BMW себе за 23 миллиона.
Привез, и получилось у тебя, но у тебя деньги опять закончились. Понимаете? То есть, поэтому вот то, что ты много работаешь и много зарабатываешь, их, может быть, никогда тебе не хватит. При твоем, то есть, вот таком подходе к жизни. Поэтому, если даже у тебя есть много денег, как пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит, течет река, например, это не значит, что все надо тратить там оттуда на себя. Трать именно на то, что тебе полагается, в чем ты нуждаешься. Берешь, потратил, остальное куда девать? Остальным достанется пускай, река же дальше течет. Не надо здесь плотину строить и все себе в дом. Дальше течет река. Значит, остальные тоже берут, там пользуются. Кто-то использует для орошения, кто-то вон домой, да, и так далее, и так далее. Поэтому это очень мудрый хадис, дорогие друзья. Там очень много мудрости. Сейчас вот у многих людей так и получается, денег не хватает, потому что потребностей очень много. И женам денег не хватает. Да? У них там, когда у женщин берут интервью на улице, там, куда у вас деньги уходят, да? Там парикмахерская, маникюр, педикюр, там отдых, туда-сюда, шопинг там раз в неделю там, и так далее. То есть, вот и получилось 1,5 миллиона. Да? И вот и мои, говорит, траты такие. А как содержать такую жену? Ты 1,5 миллиона, да? 1,5 миллиона у тебя вся твоя семья, мама, папа, бабушка, дедушка столько не потребляют. А тут одна жена столько потребляет. Поэтому проблемы возникают как раз вот из-за этого исрафа. Поэтому из-за чего получается исраф, дорогие друзья? Первое – это зависимость. Зависимость от роскоши. То есть ты хочешь окружить себя вещами, роскошными атрибутами там и так далее. Показывают же иногда квартиры звезд или чиновников, которые вышли из бедности. Показывают, видели же, да? Цыганщина там. Весь в золоте дом, например, там везде зебра там лежит, например, да? Везде картины висят там кровати, там кресла от каких-то царей, князей там и так далее по всему миру собирают. То есть зависимость от роскоши. Больной человек. Тебе надо окружать вот этими вещами, соответственно, вот, тратишь на это вещи. Иногда бывает зависимость просто от вещей. Получаешь удовольствие, когда что-то приобретаешь. Да, шопоголики бывают такие. Сейчас это очень актуально с маркетплейсами. Раньше, когда не видишь вещь, особо ты не хочешь. А сейчас телефон открываешь, оно на виду. Сразу у тебя рекомендации уже начинают выходить, да? Купи вот это, купи то, купи сё, там и так далее. Смотришь. И все, перед глазами. Мы с вами говорили, что глаза надо защищать. А тут открыл, уже фотографии есть там. И начинаешь потом ненужные вещи всякие покупать. Вот бывает зависимость от этого. Бывает зависимость от того, что вот тратишь деньги, например, да? Ты любишь тратить деньги. Бывает зависимость от этого. У нас вот были такие, да, то есть люди покупают там и так далее. Потом думают, сидят, а нужно ли мне это все? Иногда тоже заходишь в какой-нибудь строительный магазин. Думаешь, вот эта вещь нужна мне. Покупаешь ее. Но она не нужна на самом деле. Сейчас не нужна. Но в хозяйстве нужна эта вещь. Покупаешь, приносишь домой, ставишь. Думаешь, понадобится. Через год эта штука ломается у тебя дома. И ты начинаешь эту вещь искать, которую купил год назад. Найти не можешь, естественно. Да? Идешь, снова покупаешь такую же вещь. Сейчас же так, запас хранить не надо, как в Советском Союзе сейчас в магазине есть. Снова покупаешь, ставишь ее, потом находишь ту, которую ты потерял год назад. Тоже получается исраф. Потому что ты пошел, купил ненужную вещь, ненужную в данный момент. Это же может быть еще время в этом. Не только сама вещь, например, ненужная, а еще вот сейчас она тебе ненужная. Может быть так. Вот поэтому, дорогие друзья, это тоже за этим надо следить. Второе, исраф может быть из-за гадат, из-за обычаев. Из-за каких обычаев, например, да? Вот когда ты ухаживаешь за девушкой, надо ее задаривать подарками. Это обычай. Айфоны, Турции, Мальдивы, туда-сюда, чтобы покорить. Это обычай. На этом нужно много денег. Самое ужасное, когда ты девушке даришь домашние животные. Это самое ужасное для нее и для ее семьи. Я однажды
в одной семье, ну, там маджлис проводим, и там девушка была, она встречалась с каким-то парнем, этот парень работал все лето, купил очень дорогую зверюшку какую-то, типа хомяка, ну, не хомяк это, типа морской свинки, ну, дорогая какая-то, не знаю. В общем, купил, подарил, сейчас родители невесты, ну, что, говорит, с ней делать? Не ей, ну, милые, да, вот это чувства и так далее, да, и вот это, ну, самое страшное, так скажем. Или собаку, например, тебя жена просит, а потом тебе ее кормить и тебе с ней гулять. Она с ней гулять не будет. Она с ней только фотки сделает, да, для Инстаграма, и все. А тебе потом в 5 утра выходить, гулять с этой собакой. Это обычаи. То есть, это надо делать, как получается. Свадьба, например, по обычаю. Как делается свадьба? Миллионы тратишь, лимузины, там цветы, 101 роза. Почему там? Ну, непонятно это, не спрашивайте. 101 роза там-то и так далее. Это тоже обычаи. То есть, это никак не регламентировано. Но все так делают, значит, надо делать. Столы накрывают, например, у мусульман есть такие обычаи, да? Чтобы они ломились там, всю дорогую, чтобы все. Один сделал так, другой тоже надо так сделать. В обычай превращается. Или же это вот в Центральной Азии, там в Кавказе, там у них вот опять-таки те же свадьбы, поминки и так далее. Тысячи людей приходят. Это очень накладно получается. Поэтому это все обычаи, и на это уходит много денег. Из-за этих обычаев получается исраф. Третье – это понты, самые любимые наши, да? Почему исраф делается? Из-за понтов. А что такое понты? Это когда ты хочешь получить внимание людей или же их одобрение, или же их восторг. И поэтому делаешь что-то из-за этого. Это понты называется. Тебе уже не важно, что ты сам о себе думаешь, что о тебе думает Аллах Тааля, доволен ли ты самим собой и так далее. Тебе важно, чтобы люди реагировали на тебя. И вот это начинается, безудержная гонка и за модой, менять автомобили, строить дома и так далее, и так далее, и так далее. Я вчера тоже был в одном маджлисе, надеюсь, они меня не слушают. Живут за городом, река, Волга, там все красиво, ну богато. Двухэтажный дом. И хозяйка говорит, мы, говорит, будем этот дом сносить. Сносить будем и заново строить. Это дом двухэтажный. Сейчас уже так не строят. Сейчас уже одноэтажные дома строят. То есть они сносят двухэтажный дом, чтобы построить одноэтажный. А дом когда построен? Дом, говорит, уже старый. В 5-м году построен, 2005. Дом уже старый. Понимаете? Понимаете? Я вот стою, вот сейчас скажешь, да, выгонят ведь, и садака даже не дадут. Да. Вот сейчас, да, Ин да бермейлер. Версиялары кирпичин да бермейлер. Я уж стою, думал, может скажет там хазрят, вот эту мебель все равно выбрасывать. На новый дом же новую мебель берут. Потому что скажет сейчас хазрят, мебель выноси, потому что, это... Нам не надо в новый дом, да? Я жду же этого. Нет, даже мебель не предложили. Ну ладно. Но я уж себе сразу решил, посмотрел на мебель, мне не подойдет. То есть мебель это для большого дома. У меня комнаты маленькие, у меня небольшие. Если я туда их поставлю, там ходить негде будет. Мебель у них для большого дома. Мебель в таких домах максимум неудобная. То есть не разложишь там, в диван не превратишь. Там, они же такие культурные же. Пришел, сел вот так вот. Там сядет, и так неудобно сидеть. Просто чуть-чуть посидел, и потом с работы пришел, 5 минут посидел, и потом на работу ушел. То есть вот для такой жизни. Поэтому, ладно, говорю, даже мебели не надо. Так смотрю, что еще предложат. А больше ничего мне там не надо. Там, да, все. Вот. Шутил, конечно. Вот такая вот философия, понимаете. Вот думаешь, да, вот сносить дом полностью, чтобы потом построить другой, одноэтажный, исраф, да, то есть пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, по стройке дома. Это вот самое, то, что куда может тратить человек свои деньги, бесполезно. Но это не харам, но бесполезно, именно исраф. Это строительство дома. В одном хадисе говорится на землю тратить, потому что дом строит из земли, из кирпича. Кирпич – это земля. Или же в другом хадисе говорится именно на постройку дома. То есть, когда ты строишь дом больше того, в чем ты нуждаешься, сейчас же очень часто люди говорят, например, да, я в эти комнаты даже не захожу.
Да? Я вот максимум там покушал на кухне, даже в зал не заходит. Максимум кухни покушал, в спальню пошел, телевизор включил и уснул. Как бы, да? То есть залы большие стоят. Там уже свадьбы не справляют, как раньше. Раньше же дома свадьбы были, да? Там уже гостей не зовут, друзей всех там, родственников не зовут раз в неделю, как это делали ученые. То есть, да, сейчас уже так не делают. Позовешь, они все сразу же колдовать начинают, подбрасывать там всякие сихар, то есть тоже проблема. Все люди же больные сейчас, что эти, что те. Вот. Поэтому исраф, говорит, это вот когда ты вкладываешь в дом. Самый большой исраф, потому что он много денег забирает. Человек иногда всю свою жизнь строит, вот этот дом несчастный. А в итоге, то есть он ничего не получает. Вот как раз про одного хазрата мне рассказали, у хазрата жена умерла. И он решил жениться. А новая жена, сейчас же жены такие, в любом возрасте, пришла к нему в дом и говорит: ты, говорит, старомодно живешь, у тебя, говорит, все старое, мебель там туда-сюда. Этот хазрат вложился. Всю мебель поменял, ремонт дома сделал, все по-современному обустроил. Ну, жениться же надо все-таки, да? Эта жена пришла, и буквально вот сразу же он умер. Столько постарался, так скажем, да, и даже не толком не успел пожить с этой женой. Дом только обустроил, все, как она сказала, сделал, и умер. Все. Вот такая наша жизнь, дорогие друзья. Ты только вот соберешь все, что тебе нужно, дом построишь, одежду купишь наконец-то, там, сумочку свою за 800 тысяч и так далее, и пора умирать. Саваба нет никакого, потому что в ахират у тебя ничего не ушло, они остались все эти вещи в этом мире. Поэтому самый умный человек, естественно, он старается тратить для ахирата, для того, чтобы он там получил свое имущество. Поэтому исраф, почему Аллах Тааля называет исраф харамом? Да? Вот Аллах Тааля в Коране говорит: бисмиллахи рахмани рахим, инналь мубазирина кану ихвана шаятини ва кана шайтану ли раббихи кафура. Поистине, говорит, те, которые расточительствуют, они стали братьями шайтанов. А шайтан, говорит, для Аллаха, перед Аллахом неверующий. Почему? Потому что человек, когда тратит на ненужные, исраф делает, он на полезные уже не тратит. То есть для ахирата у него не остается. И поэтому он становится подобен шайтану, который был кафиром, неверующим, который для этого мира старался, а не для ахирата. Вот, дорогие друзья, такой сегодня у нас получился вагаз. Надеюсь, после вагаза вы не придете ко мне, не скажете: хазрат, ты сам исраф делаешь, ты вот это купил, то купил, все купил, да? Да, иншаллах. Вот. Я не лично вам это сказал, поэтому особо не придирайтесь уж тоже ко мне. Но я рассказал это всем нам, иншаллах, и себе, и вам в том числе. Да, и себе, и вам. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسامع الدعاء.